Республика җәмәгатьчелеге Россия Федерациясының һәм Татарстанның халык артисты Ринат Тажетдинов белән хушлашты. Бөек артистның гомер баскычларын барлап, мәңгелек йортка озату мәрәсименнән Мөршидә Җихан репортажы. Яшисем килә, дустым. Моңлы бер җыр спектаклендә иҗат иткән әлеге роле өчен Ринат Тажетдиновка СССРның дәүләт премиясе тапшырыла. Сәнгать юлына баскан чорында ук бу егет безнең театр өчен туган дип бәяләнгән яшь актер сәхнәдә 61 ел иҗат иткән. Татарның әлле кемнәр иде ул, идегәйләре дә юланың, ул колдайды, ул император да. Мин аны аңлатып тора алмыйм. Аның кебек талантлы, бар бездә талантлы кешеләр, күп артистлар да күп, әмма ләкин Ринат абый аеры. Гастрольле бардык та инде дора. Ну, ярый инде диләр безгә әйтә. Ринат Тажетдинов Мәскәү дәүләт театр училищесын тамамлап, Камал театрында эшли башлаган чиркинчыларның берсе. Бик бәхетле, таләпчән артист булды. Аллаһка шөкер, эшен эшләде. Аны бик хөрмәт иттеләр. Җитәкчеләр хөрмәт иттеләр. Татарстанның беренче президенты әле кайчан гына шушы сәхнәдә безнең арабыз 6 ай, ул әле минем энем генә дип әйткән иде. Шундый хөрмәт күрсәтәбез үзебезнең артист булсынмы, башка эшләшли торган шәхесләребез булсынмы, бу безнең матур гадәтебез. Ринат Тажетдиновны соңгы юлга озату мәрәсимендә чыгыш ясаган рәсми затлар иң әүвәл артистның якыннарының кайгысын уртаклашып, сабырлык теләде. Татар халкы өчен бүген бик зур югалту. Рәйсә ханым, туганнар, без сезнең зур кайгыгыз белән уртаклашабыз. Ринат Тажетдинов үзеннән соң сәхнә юлын сайлаган буын артистлары өчен дә үрнәк иде. Ул буын бит алар менә профессиясын хөрмәт иткәннәр. Алар сәнгатьнең бәясен беләләр. Алар сәнгатькә карата ихлас, ачык һәм сәхнәне хөрмәт итәләр. Һәм инде беренче чиратта тамашачыны хөрмәт итә торган буын. Ринат абый шул буынның вәкиле менә. Алар театрның алтын чор кешеләре. Һәр вакыт менә шушында килә, менә монда, менә. Абдулла ролендә Ринат Тажетдинов, аның янәшәсендә Фәрит Бикчәнтәев, шагыйрь Габдулла Тукай ролендә. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә 27 яшьтә үк лаек булуын якташлары исеменнән чыгыш ясаган Марат Гафаров искәртеп үтте. Син үзгәргәнсең, ләкин син шул ук минем кызыл яулыклы талчыбыктай гүзәлем. Нәкъ менә «Гүзәлем әсәл» спектаклендәге Ильяс роле өчен лаек була ул зур бүләккә. Әле аннан тыш Алтын битлек Россия милли театраль премиясенең беренче лауреаты, Дуслык ордены кавалеры. Әмма нинди генә уңышларга ирешмәсен, ул бик гади иде дип искә ала авылдашлары. Ул бик ылык кеше булса да, үзе бик гади кеше иде. Аралашка, мәктәптә була, садикта була, мәчеттә була, халык белән йөри аралашып, урам буенча йөри. Авылда туганнары бар, аларны күрешеп йөри. Менә шундый дустыбыз иде. Без аны югалттык бүген. Борис Гафуров кеше чынлы мәдәният сарайына Ринат Тажетдинов исемен бирергә вәгъдә иткән була. Вәгъдә иман, узган ел туган авылындагы мәдәният сарайына аның исеме бирелде. Ринат абый инде бушаган вакытта кайтканда кермичә китмиде. Әле 1 ел, 2 ел гына килеп минем хәлемне билде. Исән сауман эшләп ятсыз дип, аннар китте инде, узаттык. Шыгрым тулы Камал театры залында һәр кем Ринат абыйның тамашачысы. Ринат абый, урның җымакта булсын. Без сине онытмабыз. Бик зур югалту билгеле. Дуслары, якыннары Ринат Тажетдиновка Таҗи дип эндәшә иде. Үзе арабыздан китсә дә, Ринат Тажетдинов чын мәгънәсендә татар театрының таҗы булып калды. Мөршидә Җихан, Ринат Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.